Хәерле көн. Безне экраннар аша караучы, безне яратып, сөеп караган безнең хөрмәтле тамашачыларыбыз. Мин Гөлназ Латыпова, Башкортстанның атказанган артисты. Сезгә бүген тәкъдим итәсем килә Әмирхан Еникинең әйтелмәгән васыят исемле әсәреннән үзек тәкъдим итәсем килә. 76 ел буе дөньяда яшәгән карчык бит ул. Гомер иткән нигезе бар. Нужа белән тапкан күпме азмы мал-мөлкәте бар. Яшь килен чагыннан ук саклап килгән үзе өчен бик кадерле кием салымнары бар. Шуларның барысында ул бик теләп, бик куанып, балаларына калдырып китә. Өен, абзар курасын, кәҗә сарыкларын соңыннан теләсә нишләтсеннәр. Колхозга бирәләрме, сатып акчасын бүлешәләрме, алар эше. Ләкин кайбер бик кадерле нәрсәләрен ул балаларына исемләп, атап биреп калдырырга тели. Сатар өчен дә түгел, чит кешеләргә бирер өчен дә түгел, ә аның төсе итеп, саклап тотар өчен бүләк итәргә тели. Мәсәлән, үзенең ак ука тоткан, якут каптырмалы сары бәрхет камзолын Гөлбикәсенә, вак мәрҗәннән җыеп эшләнгән, әдрәс астарлы кашмау белән чәч кабын Пермдагы олы кызы Сылубикәсенә, картыннан калган камчат бүрекне улы Суфиянга билгеләп тора. Аннары бик борынгы тәңкәләр һәм төрле төстәге ташлар белән бизәлгән бияте хәсидәсе бар. Шуны кабул итсә, марҗа килененә бүләк итәр иде. Улының хатыны булгач, улыңа да якын бит. Бәлки, Мария килендә каенанамның төсе дип, биятне үзендә саклар иде. Билгеле, кызы катмауны, килене биятне киеп йөрмәсләр. Ул кадәресен генә ак әби аңлый инде. Ләкин бит аларны бер әсәйләре генә түгел, әсәйләре кебек бик күп башкорт кызлары, башкорт җиңгәләре кигәннәр. Шуның өчен генә булса да, алар ул киемнәрне ничектер сакларга тиешләр. Югыйсә бетә бит инде барысы да, югала, онытыла. Ярый, шушы көнгә кадәр ул ак әби дигән кортка яшәп килде. Ул менә аларны моңарчы туган җирләре белән, андагы тормыш, андагы кешеләр белән бәйләнгән бердән-бер җеп булды. Хәзер шушы бердән-бер җеп тә өзелә инде. Нишлисең? Тәкъдирдән узып булмый шул. Узып булмый. Ләкин ни кызганыч, тере җеп өзелү белән бергә туган үскән илгә юл да киселәчәк. Кылганлы далада утырган юл котлы үзе дә, аның кешеләре дә акрынлап онытылачак. Әмма киселергә тиешме соң, Ходаем? Туган илкәйгә юл, онытылырга тиешме соң ата-бабадан килгән андагы тормыш, андагы кешеләр? Юк. Ак әби үзе мондый хәл белән һич тә килешә алмый. Аның өчен туган ил, туган туфрак дигән сүз. Шул туфракта ата-бабаларның сөякләре ята. Шунда аның гомердәшләре Миңлебай картлар, Миңҗиһан корткалар. Шунда аның күз алдында үсеп җиткән яшь ирләр, яшь киленнәр. Шунда аның тирәсендә чуалган бала-чагалар. Һәм ул аларны кая гына китмәсен, актык сулышына чаклы онытачак түгел. Менә шул хакта аның үз балаларына да бик нык әйтеп каласы килә.
Суфиян улым, Гөлбикә кызым, балакайларым. Сез икегез дә укыган, белемле, дәрәҗәле, зур кешеләр булдыгыз. Икегезнең дә түгәрәк кенә тормышыгыз бар. Бер-бер артлы балаларыгыз үсеп килә. Үзегез дә инде олыгаеп барасыз. Хак Тәгалә барыгызга да тигез гомер биреп, шул балаларыгызның игелеген күрергә насыйп итсен. Амин. Ләкин сезнең дә сабый чакларыгыз бар иде. Сез Аслыкүл әйләндәсендәге киң, тигез далада утырган Юлкытлы дигән кечкенә башкорт авылында тудыгыз. Сөттәй йомшак, көмештәй саф сулы Аслыкүл Юлкытлыдан 3 кенә чакрымда. Аның шифалы суында коендырыр өчен атагыз мәрхүм сезне арбага тезеп утыртып, еш кына шунда алып бара иде. Аслыкүлнең Нора тауына менсәң, шуннан инде еракта ялгыз утырган, нәкъ түбәсенә куш кайын үскән Балкан тауы да күренә. Сезнең Зыя Түләк белән Сусылу әкиятен ишеткәнегез бар инде. Шул көзгедәй уйнаклап яткан күл белән еракта басып торган биек таудан туган әкият ул. Тауның түбәсендәге куш кайынны Зыя Түләк белән Сусылуның кабере диләр. Кайыннар төбеннән бәреп торган чишмәне Сусылуның озын, кара толымнарыннан саркып чыккан су диләр. Әнә шулай әкиятләргә кергән гаҗәеп якты, иркен, матур җирләр бит ул безнең Аслыкүл яклары. Ниләр генә сөйләп булмас иде безнең башкорт илләре, башкорт җирләре турында. Мин бераз читкәрәк киттем шикелле, балалар. Әйтәсе килгәнем бүтән иде. Зиһенемне азрак җыйым әле. Әйе, менә шул. Сүзсез Юлкытлыда тудыгыз. Аның киң урамында чабышып йөрдегез. Ширемендә ятып аунадыгыз. Үсә төшкәч, сез Юлкытлының ак кылганлы яланнарында, тау-чокыр буйларында йөрдегез. Бозау көттегез, кизәк җыйдыгыз, әрлән кудыгыз. Бүтәннәрдән бер аермагыз да юк иде. Бүтәннәр шикелле үк сез дә ситсы күлмәк, бермәле ыштан киеп, ялан тәпи йөрүче кап-кара балалар идегез. Үскәч кенә, менә кем булып киттегез. 7-8 яшегездән Юлкытлының кечкенә мәктәбенә сабакка төштегез. Шунда тел ачкычы таптыгыз, шунда күңел күзегез ачылды. 2-3 көн рәттән котырган кышкы бураннарда үзем сезне җитәкләп мәктәпкә илтә торган идем. Атагыз Әлшәй базарыннан куенына кыстырып, сезгә китаплар, дәфтәрләр алып кайта торган иде. Бик ипле, бик бала җанлы кеше иде ул мәрхүм. Юлкытлы мәктәбен бетергәч, Сыртлан мәктәбенә йөреп укыдыгыз. Аны да бетергәч, калага китәбез дидегез. Каршы тормадык. Гәрчә сезне бер-бер артлы яныбыздан җибәреп тору авыр булса да, уку изге эш. Без күрмәгәнне балаларыбыз күрсеннәр. Безгә насыйп булмаган арга насыйп булсын дип, хәлебез җиткәнчә һәр кайсыгызның үз башын юнәтеп, акчасын да аннан-моннан табып, сезне ерак юлга озаттык. Сездән аерылгач, безгә бик яман су була иде. Атагыз ир кеше сиздермәсә дә, минем
Ашарга утырган сайын кашыгыма яшьләрем тәгәрәп төшә иде. Сез киттегез. Әмма ул чакларда әле сез юл котлыны онытмый идегез. Юл котлыны сагына идегез. Бала кышлар шикелле очып кайткалы идегез. Ләкин ни өчен сез аны соңыннан оныттыгыз? Чакырып дәшеп тә еллар буе кайтмый башладыгыз. Ике сезнең берендә туган ил дисез, ә юл котлы нәрсә соң? Туган илнең сезгә иң якын, иң кадерле бер өлеше түгелмени ул? Сез бик еш кына халык дисез. Ләкин юл котлыдагы кешеләр дә халыктыр бит инде. Бер тамырдан чыккан, бер ырыктан үрчегән халык. Шуңа күрә ул сезгә якынрак та, туганрак та булырга тиештер лабаса. Кайчандыр сезнең башыгыздан сыйпап узган агайларның, апайларның кайберләре әле хәзер дә исәннәр. Менә кайтып, алар белән ике куллап бер күрешсәгез, олылап бер җылы сүз әйтсәгез, сез аларны күпме сөендерер идегез? Һәм күпме рәхмәт, күпме изге теләк сез алардан ишетер идегез? Ай! Ярата безнең халык зур укыган кешенең кеше күңелле булуын. Мактап бетерә алмый, ә тәкәбердән кача. Тәкәбергә бер вакытта да йөзен дә, телен дә ачмый ул. Яки атагыз мәрхүмне исегезгә төшерегез. Ул да бит халыкның бер бөртеге. Сезгә җан биргән, сезнең өчен тир түккән, сездән күпме өметләр көткән ата кеше бит әле ул сезгә. Я, сез аның алдында бер дә бурычлы түгелмени соң? Авыл читендәге канау белән генә әйләндереп алган кечкенә зиратта аның гәүдәсе ята. Баш очында ташы юк. Аның каберен мин дә тагын берничә авыл карты гына белә. Бездән соң белүче дә булмаячак. Кабер җир белән тигезләнәчәк. Я, сезнең җаныгызны бер дә борчымыймыни бу нәрсә? Машиналар сатып алырга хәлегездән килә торып, атагызның каберенә бер ком таш кына яздырып куярга сезнең кулыгыздан килмимени? Килә, бик килә. Тик күңел саранлыгыннан котылырга кирәк. Тик кемгә бурычлы булганыгызны онытмаска кирәк. Имештер, яшь чагында көтү көткән, соңыннан бик байып киткән Өфөнең бик зур бер купесы үзенең шул кайчандыр киеп йөргән иске чабаталары белән озын чыбыркысын намаз бүлмәсендә генә элеп тоткан ди. Күрәсез, ул да бахыр, намаз укыган сайын шуларга карап, элек кем булуын онытмаска тырышкан. Менә сезгә гыйбрәт. Әйе, сез зур кешеләр булдыгыз. Илгә, дәүләткә кирәкле, файдалы кешеләр булдыгыз. Хәзер шуның әҗерен күрәсез, рәхәтен чигәсез. Ләкин сезне менә без, Сәлимҗан белән Акбикә дигән гади башкорт кешеләре дөньяга китердек. Юл котлы дигән кечкенә башкорт авылы сезне үзенең туфрагында үстерде. Башкорт халкы сезне бүгенге югарылыкка күтәрде. Сез шуны онытмагыз, балаларым. Ишетәсезме? Сезнең онытырга хакыгыз юк. Аңлыйсызмы?
Бу минем күңелем түреннән чыккан иң кайнар, иң зур, иң соңгы васыятым сезгә. Хәзер инде сезгә тагын тәкъдим итәсем килә. Мустай Кәримнең «Әнием ширләгәндә» шигыреннән өзек. Әнием ятып ширли. Белсәгезче миңа ничек кыен икәнен. Моңа хәтле күрмәдем мин аның хәтта ятып ширем иткәнен. Таңда торсам, учагымда уты. Төндә кайтсам, көйри күмере. Исеме дә аның Вазифа шул. Һәм Вазифа бөтен гомере. Бер кич әйтте. Куй шул даруларны. Үзең узак утыр янымда. Бергә яшәп, сирәк күрешәбез. Без бәндәләр исән чагында. Йөрәгемә туктаусыз ук ата. Авыр уйларымның гаскәре. Чөнки миннән кала сиңа күчә ике дөньяның да хәстәре. Син юламан булдың, юлда булдың. Сагышыма сагыш ялгадың. Ярты гомерем узды сине көтеп. Син китә дип куркып калганы. Шушы әниләр, әтиләр тематикасына кергәч, тагын бер шигырь Әнгам Атнабаевның «Кара икмәк» дигән шигырен укып үтәсем килә. Кара икмәк. Әнкәй миңа кара икмәк чәйнәп, имезлеккә салып биргәндә, үзе киткән урак урарга. Елаганмын, ләкин чыдаганмын. Икмәк белән була торырга. Кара икмәк бәләкәйдән таныш. Беләм аның кыйммәт икәнен. Бер телеме өчен кешеләрнең таңга кадәр чират көткәнен. Икмәк хәле зур мәсьәлә булган. 100 грамлап аны бүлгәннәр. Кош теледәй шул грамнар өчен сугышканнар, хәтта үлгәннәр. Шул чакларны онытабыз бугай. Әйтерсең лә күктән төшкәнбез. Беребез дә күктән төшмәгәнбез. Кара икмәк ашап үскәнбез. Ул вакытлар мәңге кире кайтмас. Без ашыйбыз хәзер калачын. Тик калачның тәмен белер өчен без онытмыйк аның карасын. Без онытмыйк җәйге шелләләрдә җиң сызганып кемнәр иккәнен. Без онытмыйк бәрәкәтле җирнең, кара җирнең кара икмәген. Хөрмәтле дуслар, сезнең белән чак кына да үземнең хисләрем, фикерләрем белән бүлешәсем килеп китә. Әти-әниләрне бер вакытта да онытмыйк.
туган нигезләребезне бер вакытта да онытмыйк. Мин үзем мәсәлән туган нигезгә озаграк кайтмасам, минем хәлем биткән кебек була. Миңа ниндидер тойгылар, хисләр җитми башлаган кебек була. Әлбәттә, мине өйдә, туган йортымда беркем дә көтми хәзер. Әнием дә юк, әтием дә юк. Ләкин мин анда кайта алмыйча тора алмыйм. Чөнки ул минем туган җирем, үскән җирем. Мин аны шул чаклы яратам. Мин анда кайтып, өемә кереп, бер генә чынаяк су эчсәм дә, миңа көч хәл кереп киткән кебек була. Әнием белән әтиемә һәр вакыт мең рәхмәтләр укыйм. Алар Алланың рәхмәтендә булсыннар. Мин аларга бик зур рәхмәтле. Хәзер инде сезгә тагын бер шигырь. Әнгам Атнабаевның «Таңнарда гармун уйнадың» дигән шигырен укып үтәсем килә. Таңнарда гармун уйнадың, тирә-як тынып калды. Гармун моңына тирбәлеп, гөлләрдән шыклар тамды. Гөлләрдән шыклар тамдылар, әйтерсең, күз яшьләре. Ишетелеп китте сыман әнкәңнең эндәшкәне. Таңнарда гармун уйнама, моңлы булырсың балам. Бу дөньяда моңсызлар күп, ниләр кылырсың балам. Таңнарда гармун уйнадың, әнкәңне тыңламадың. Күрекләрен сузып суздың, телләрен моңга манып. Тирә-якка моң түгелә, еласын елаганнар. Йоклар йокыларын бүлеп, сөйгәнен уйлаганнар. Сөйгәненнән сөйлеп тә, сөйлеп туймаганнар. Мең газаплы мәхәббәттән өметен җуймаганнар. Еласын елаганнар. Гармунчыны тиргәмәгез, гармуны елатадыр. Бәлки үзенең гомерен елатып уйнатадыр. Гармун телләре исәпсез, гомерләр тик бер генә. Гармун күреге сузыла, сузылмый гомер генә. Моңлы җимешләр җитешми, моңсызлар күбрәк әле. Моңсызларны уятырга гармуннар кирәк әле. Гармуннар кирәк әле. Менә шулай. Җыладык та, җырладык дисәм, җырламадык. Ләкин инде шундый хисләргә бүген бирелдек. Чынлап та бу, кайбер кешеләр сорый, нәрсә соң ул театр, нәрсә соң ул шигырьләр, нәрсә соң ул җырлар. Ә бит кешенең күңеле шушы театрлардан тора, шушы шигырьләрдән тора, шул ук җырлардан тора. Шуңа күрә әни-әтиләр яшь чакларында ничек итеп җырлап, күңелле итеп үткәрәләр иде гомерләрен. Без дә онытмыйк шушы йолаларны. Әниләребез, әтиләребез кебек җырлашыйк. Бер-беребезгә кунакка йөрешик. Чөнки хәзер бит бер-беребезне бөтенләй белмибез.
Онытабыз. Туганнар белән аралашмый. Инде күршедә кемнәр яшәгәнен кайберәүләр бөтенләй дә белми. Ә бит авылларда туа шушы якынлык, шушы җылылык дип әйтим, чөнки минемчә авылда үскән балалар гына аңлыйдыр шушы якынлыкны. Бер вакытта да ишекләр бикләнми торган иде. Таң дисеңме, караңгы төн дисеңме, кем килеп керсә дә һәр вакыт ишек ачык иде, һәр вакыт ярдәм кулы сузылган иде. Минем дә теләкләрем шушы көннәрдә иң беренче әлбәттә илләребез тыныч булсын. Балаларыбыз исән сау булсыннар. Эшләребез булсын. Дөньяларыбызның, эшләребезнең, якыннарыбызның, туганнарыбызның, әти-әниләрнең кадерләрен белеп, инде кемнәрнеке исән түгел шуларның каберләрен белеп, бер вакытта да онытмыйча яшик. Мин сезгә бик зур рәхмәтле, хөрмәтле тамашачылар. Без инде үзебезчә сезнең күңелләрегезгә дәрт салмакчы булабыз. Үзебезчә сезгә ничектер күңелләрегезне, кәефләрегезне күтәрмәкче булабыз. Бәлки чак кына булса да шушы авыр дөньяда безнең ярдәмебез тия торгандыр. Шулай дип ышанам мин, чөнки һәр вакыт спектакльләр уйнаганда сездән килгән җылылыкны без һәр вакытта тоябыз. Шуңа күрә сезгә зур итеп рәхмәт. Сезгә теләгән теләкләрем чын күңелдән әйтелде. Мин сезгә бик нык рәхмәтлемен. Чөнки мин сәхнәгә чыккан саен үземә дәрт һәм көч алам. Минем сизүемчә, мин сезне яраткан шикелле, сез дә мине яратасыз. Шуның өчен без бер-беребезгә сәламәтлек белән бүлешкән кебек, менә мин дә сезгә сәламәтлек телим. Сәламәтлегем белән бүлешәсем килә һәрберегезгә. Һәрберегез белән дә якынлашасым килә. Безнең барыбер күңелләребез якындыр, чөнки театрга килгән кеше ул театрны яраткан кеше дип уйлыйм. Ә инде театрны яраткан кеше, аның һәр вакыт күңеле дә чиста, күңеле дә саф, шат булырга тиеш. Тагын бер кат сезгә Әнгамет Малабаевның Кара икмәген укыйм әле. Бая мин сезгә аны ничектер моңсу укысам, хәзер минем сезгә бүтән төрлечә укыйсым килә. Әнкәй миңа кара икмәк чәйнәп, имезлеккә салып биргән дә, үзе киткән ура курырга. Елаганмын, ләкин чыдаганмын. Икмәк белән була торырга. Кара икмәк бәләкәйдән таныш. Беләм аның кыйммәт икәнен. Бер телем өчен кешеләрнең таңга кадәр чират көткәнен. Икмәк хәле зур мәсьәлә булган. 100 грамлап аны бүлгәннәр. Кош теледәй шул грамнар өчен сугышканнар. Хәтта үлгәннәр. Шул чакларны онытабыз бугай. Әйтерсең лә, күктән төшкәнбез. Беребез дә күктән төшмәгәнбез. Кара икмәк ашап үскәнбез. Ул вакытлар мәңге кире кайтмас. Без ашыбыз хәзер калачын. Тик калачның тәмен белер өчен без онытмыйк аның карасын. Без онытмыйк җәйге шилләләрдә җиң сызганып кемнәр икәнен
Biz unutmayık. Bereketli jirinin, kara jirinin, kara ikmegin. Hürmetli tomoshachilar, men sizga tag'in bir qat zo'r etib rahmatimni aytasim kela. Kelingіз spektaklьләргә. Карагыз, biz sizni бик нык яратабыз һәм һәрвакыт чын күңелдән сезне көтәбез. Сау булыгыз.